Халкыбызның йолаларын, гырыф-гадәтләрен өйрәнү, татар әдәбияты классикларын уку максаты белән оешкан «Аулак өй көрәш» дип исемләнгән төбәк-ара проекты хәзер балалар бакчаларында да үткәрелә башлады. Бу көннәрдә сабыйлар катнашындагы тәүге уен Казанның 122-нче балалар бакчасында узды. Балаларның чыгышлары киләсе репортажда. Әйдәгез, аулак өйгә рәхим итегез. Аулак өйнең матурлыгы, күмәк уен, җыр-бию, зирәк җавапларда. Татар телендә тәрбия һәм белем бирүче катнаш төрдәге 122-нче балалар бакчасында тәрбияләнүче сабыйлар бүгенге уенга дип барлык әкиятләрнең эчтәлеген искә төшергән. Матур җырлар, биюләр, Габдулла Тукай шигырьләрен өйрәнгән. Ләйлә Зарипова үзенең төркемдәшләренә Чукмар белән Тукмар әкиятен сөйләп күрсәтте. Сер матур булды, уйнарга, биюләр күңелле булды. Аулак өй көрәшенең беренче биреме пазл төзү иде. Бик тырыша торгач, таныш әкияттән рәсем килеп чыкты. Аның эчтәлеген сөйләмичә калып буламыни? Әби белән бабай аларны куып җыгарды. Алар идән ашап яталар кирәк эшләргә. Башка уеннарда балалар саннар белән исәпләнсә, мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен номинациясендә җиңү исәбе конфет саны белән исәпләнде. Интеллектуаль өлештән соң иҗади бирем. Нәниләр сабан туе күренешен күрсәтеп, таң калдырды. Ә кульминация өлеше йөзек салыш уены. Тик йөзек урынына шулай ук әдәби бирем. Абдулла Алишев үзе җавап бирде. Әле ул үзе эшкәрәп сорауны. Миңа бик ошады йөзек салганда. Җаваплар алынды, көрәшнең иң акыллылары ачыкланды. Матур әдәби уен күрсәткәннән соң дуслык җиңде. Аулак өй көрәшендә катнашкан һәр сабыйга бүләк тапшырылды. Чыннан да Казан шәһәре Киров районының 122-нче балалар бакчасына йөрүче балаларга сокланмыйча мөмкин түгел. Туган телебездә матур итеп сөйләшәләр, фикерлиләр. Бакчада традициялар, татар халкының милли гырыф-гадәтләре бик нык үсеш алган. Алар безнең төп концепциядә ята, киләчәк буынга үзебезнең гырыф-гадәтләрне җиткерү. Балаларыбыз бик тәрбияле, татар телендә сөйләшәләр. Билем белән көчле команда эшли, матур-матур кызларыбыз эшли. Субханаллах, һәр берсенә сокландым. Балаларның киләчәктә менә шул җиңгән командаларны без Казан шәһәренә чакырып, китапханәдә Алла бирсә, әниләр бәйрәмен бергәләшеп, зурлап, билгеләп үтеп, финал оештырыбыз дим инде. Ярты елдан ярты елга ярым финаллар үткәреп, балалар арасында аралашу урыны бит улагыймы. Балалар бер-берсе белән аралашып, танышып, шәһәрнең башка балалары белән дә танышып, һәм башка балаларның нинди сәләтле икәнен күреп, үзләрен дә күрсәтеп, менә шулай киләчәктә дәвамлы булыр дибез. Айзлә Батырханова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.